Яңалыклар чыгарылыш үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Тимир банк гадәти режимда эшли, әмма чалылар кертемнәрен ала алмый. Ни өчен? Яшел төстәге кечкенә медицина полисларын алыштырмаган булсагыз, моны кичектермичә эшләргә кирәк. Чөнки алар тиздән гамәлдән чыгарга мөмкин. Бу хакта Римма Әхмәтова. Иң яхшы студентка депутаттан 33 мең сум бүләк. Ел студенты бәйгесенең шәһәр этабы узды. Бирешмәскә, Тимирбанкнан зыян күргән чаллы кертемчеләре шундый төркем оештырган. Төркемдә 40-тан артык зыян күрүче. Хәзер әлеге финанс оешмасын сауыктыру буенча чаралар күрелә. Банкта идарәче билгеләнгән, барлык операцияләр дә башкарыла. Ни өчен шәһәрдәшләр үзләренең кертемнәрен ала алмый? Гүзәл Шагапова ачыклады. Зыян күрүчеләр белдерүенчә, алар кертемнәрен облигацияларга әйләндергәннәр. Банкта отышлы тәкъдим ясаганнар. Акчаларны кыйммәтле документларга күчерсәләр, процентлар күбрәк түләнәчәк. Әмма елдан артык вакыт узгач, шәһәрдәшләр процентларын да, акчаларын да ала алмыйлар. Ничә еллар буе инвалид баланың пенсиясын күчереп бардык. Без шул акчаларны югалттык. Суд булды, судта да отказ булды. Даже вот белә торып, что инвалид баланың пенсиясы икәнен белә торып, безгә отказ булды. Күпме сум иде? 1 600 000. Гадәттә, мондый хәл финанс оешмасы биржадан облигацияларны икенче банктан алынган кредит хисабына алгач килеп чыга. Облигацияларны кертемчеләр исеменә күчерәләр, акчаларны займ итеп яңадан банкка бирәләр. Әмма бу клиентлар өчен отышлы түгел, иминiyet очрагы килеп чыкса, кыйммәтле кәгазь хуҗалары юридик затларга тиңләшә. Аларның акчалары һәм кәгазьләре иминиятләштерелми. Ценные бумаги, акции, облигации агентства по страхованию вкладов не страхует. Это третья очередь. Необходимо подавать требования кредитора на включение в реестр. Есть первая очередь, вторая и третья. Ценные бумаги – это третья очередь, как и юридические лица. И необходимо отправить требования кредитора в адрес конкурсного управляющего Темпбанка. Требования кредитора есть на официальном сайте агентства. Әгәр зыян күрүчеләр отышлы тәкъдимгә кызыкмаса, кертемнәрен бүген үк алыр иде. Тимирбанк гадәти режимда эшли. Зыян күрүчеләр бирешергә җыенмый, алар судка гаризалар язуны дәвам итәчәкләр. Шунысын искәртергә кирәк, январь аеннан Тимирбанк җитәкчесен алмаштырдылар. Россия финанс компаниясе банкның 99% акцияларын берәр сумнан сатып алды. Элек әлеге документлар Новая нефтехимия оешмасына кары иде. Оешма исә Татфонбанкның элеккеге җитәкчесе Роберт Мусин карамагы астында иде. Гүзәл Шагапова, Ленар Султанов, яңалыклар. Электротранспорт оешмасы КАМАЗ лизингка зур автобуслар өчен 435 миллион сум акча тиеш. Бүген шәһәр советы утырышында әлеге бурычны каплар өчен акча эзләделәр. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. 2017 елда шәһәр бюджеты 435 миллион сум профицит белән ябылды. Шәһәр советы утырышында бу акчаларны электротранспорт оешмасының бурычын каплар өчен кулланырга кирәк дигән карар кабул иттеләр. Выделить субсидию в сумме 435 миллионов 811 тысяч 558 рублей 71 копейку на финансовое обеспечение возмещения затрат по закупке автобусов большой вместимости, работающих на газомоторном топливе, приобретенных для перевозки пассажиров по городским маршрутам. Зур сыйдырышлы автобусларны шәһәр 2 ел элек сатып алды. Алар ГАЗ ягулыгында эшли. Бүген 19 маршрутның 6-сына нефазлар хезмәт күрсәтә. Мы все понимаем, что те большие затраты, которые сегодня есть у города по приобретению автобусов на газомоторном топливе, муниципальные унитарные предприятия, электротранспорт, только за счет тарифов и своей финансово-хозяйственной деятельности покрыть не может. Поэтому эти затраты город берет на себя, удовольствие не дешевое, но в данном случае мы понимаем, что это важная социальная услуга. Электротранспорт оешмасының бурычлары булса да, автобуслар халыкка хезмәт күрсәтүдән туктамаячак. Гүзәл Шагапова, Константин Величко, Ленар Султанов, яңалыклар. Иске полисыгызны алыштырыгыз, диспансеризация узыгыз. Бүген Акбарсымет иминiyet компаниясы хезмәткәрләре шундый өндәү белән йөрделәр. Алар яңа шәһәрдә 200 фатирны әйләнеп чыкты. Әле 22 мең чаллы кешесе бу көнгә кадәр яңа медицина иминiyet полисын алмаган. Кеше сәламәтлеген саклау акциясе бердәм мәгълүмат көне кысаларында үтте. Аның турында тулырак Римма Әхмәтова сюжетында. Алыштырдыңызмы полисларны? Хәзер олы полисларда сезнең бүтәннәрнең сезнең бу ел диспансеризация үтәргә кирәк сезгә. Үтәсезме 3 ел саен? Үтәсезме? Үтегезме бу ел? Да, бу ел эме. Акбарсымет хезмәткәрләре бүген бик күп фатирларга шулай ишек шакыдылар. Кызганычка каршы кемдер укуда, эштә, кемнәрдер башка шәһәргә,
яисә чит илгә үк күчеп киткән. Андыйларның күршеләренә әйтеп калдырдылар. 27-16 йортында гына да иске полис белән йөрүчеләр 100дән артык. Күпләр диспансеризация узмаган. Бөтен кешедә өйдә түгел, но өйдәге булган кешеләр бөтенесе ягымлы, якты итеп сөйләшәләр. Ну без алардан полисларын сорыйбыз, алыштыралар иске полисларын яңа полисларга, диспансеризацияны үтәләрме алар 3 ел саен, прививкалар ясыйлармы алар поликлиникаларда. Исегезгә төшерәбез, яшел төстәге иске полислар тиздән гамәлдән чыгарга мөмкин. Өстәвенә алар бары тик Татарстан өчен генә. Ә яңа полистан бөтен Россия буенча файдаланып була. Узган елдан пластик электрон полислар да бирелә башлады. Бүген Акбарсмет вәкилләре фатирлар буйлап йөргәндә халыкның шикаятьләрен дә тыңладылар. Аларның күпчелеге поликлиникалардагы чиратлардан һәм ремонт белән бәйле уңайсызлыклардан зарлана. Нет постоянного врача на участке. От этого туда ходить не хочется. 7-й поликлиника? Да. Да. Медицина хезмәте күрсәтү буенча бердән мәгълүмат көне ай сайын уздырылачак. Рим Әхмәтов, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. Агымдагы елда Татарстанның мәгариф министрлыгы татар телен өйрәнү буенча яңа дәреслекләр төзүчәк. Бу президент юлламасын гамәлгә ашыру буенча республика хөкүмәтенең комплекслы планына кертелгән. Шулай ук мәгариф министрлыгы Фәннәр академиясе белән берлектә Милли педагогика институтын яңадан торгызу концепциясын эшләүдә каралган. 2018 елның 1 кварталында татар телен укытуны камилләштерүдән тыш иң яхшы татар теле укытучысы дигән конкурс уздырылачак. Әлеге конкурс бөтен Россия статусына ия. Студентлар көне алдына Чаллыда ел студенты бәйгесенең шәһәр этабы узды. Җиңүчеләрне тантаналар залында кутладылар. Бәйгенең финал өлешенә 32 студент чыкты. Аларга дипломнар һәм бүләкләр тапшырдылар. Гран-при иясенә исә Дәүләт Думасы депутаты Әлфия Кагоина аерым бүләк ясады. Җиңүчеләрне берничә номинациядә билгеләделәр. Ел спортчысын, ел волонтерын, иҗади шәхесләрне, ел журналистын ачыкладылар. Барлык җиңүчеләр дә шәһәр тормышында актив катнашты. Без газета Гиппократ белән катнаштык. Без төрле конкурсларда катнашабыз. Төрле конкурслар үзебез үткәрәбез. Бу газетада безнең студент тормышы, аның ничек барганы барышында язып чыгарабыз. Студентлар укыйлар, карыйлар һәм безнең колледжның сайтында бу электрон вариантта бар. Гран-прига Алексей Володин лайык булды. Әлфия Кагогина аңа махсус бүләк 33 мең сум акча тапшырды. Алексей киләчәктә балалар өчен сменалы лагерь оештырырга тели. Бу исә лидерлык сыйфатларын алданрак ачыкларга ярдәм итәчәк. Буду делать профильные смены детские, разные направленности, интеллектуальной, творческой, медийной смены, да, то есть рада будем вас видеть, для того, чтобы детей воспитывать, готовить. То есть как раз таки по всем этим номинациям мы будем практически проходить, чтобы готовить лидеров. Чаллыда бәйге 14-нче тапкыр уза, катнашучылар саны ел сайын арта бара. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, яңалыклар. Бу сезгә ишеткәрәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. За выгодными ценами в Вессон. Шампунь Дав в ассортименте 95 рублей. Гранат 1 килограмм 79,90. Акция действует с 23 по 29 января в гипермаркете Эссон. Действительно выгодно. По просьбам жителей с 25 по 29 января в молодежном центре «Шатлык» пройдут лекции народного целителя Хусаина Табиба. В рамках мероприятия состоится выставка-продажа наборов трав, фитосборов и продуктов пчеловодства из Башкирии. Начало в 13 часов. Вход свободный. Минеральная вода санатория Шифаласу Ижминводы – природный бальзам для реабилитации желудочно-кишечного тракта, эффективное очищение от токсинов и укрепление иммунитета. Будьте здоровы! Невероятно, но факт. Таракан может прожить без головы целых 9 дней. Он же так все самое интересное не увидит. В корпорации «Центры Селдом» кредит без первого взноса и переплат. Огромный телевизор Sony за 466 в месяц и доставка в подарок. 9 дней без головы. Некоторые всю жизнь так живут.